Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәр кемгә дә бездән ихлас теләкләр барып ирешсен. Саулык, сәламәтлек белән ил көннәр иминлегендә бәхетле булып яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хат белән танышабыз. Юлбат авылында гомер кичерүче кадерле әниебез Хәмитова Мәхрүзә Галиәхмәт кызының 7 ноябрь көнне 85 яшьлек туган көне булып узды. Кадерле әниебез, син безне, балаларыңны җил яңгыр тидерми үстереп, олы тормыш юлына чыгардың. Әле дә син безнең ныклы терәгебез. Тормыш юлыңда шатлыклар да, борчулар да җитәрлек булган. Әтиебез бик иртә вафат булып, яшьли тол калсаң да, балаларыңа яхшы тәрбия, күңел җылысын биреп, назлап, сөеп үстердең. Безнең өчен әти дә, әни дә булдың. Язмышның кырыс җилләренә бирешмәдең. Кыенлыклар алдында баш имәдең. Сынмадың, сыгылмадың, көчле, рухлы булып кала алдың. Тормышыбызның маягы, безгә яхшы яшәү чыганагы, син ул әниебез. Кадерлебез, кояш гомере телибез сиңа. Ходай Тәгалә саулыктан аермасын. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчан да сызламасын. Гомереңне җан тынычлыгы белән, шатлык сөенечләрдә үтәргә насыйп булсын. Безне гел шулай каршы алып, тыныч тормышларда яшәсәң идем. Бүген без сине, барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәмең белән кайнар котлыйбыз. Озак яшә, иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Безгә биргән фатихаларың фәрештәләр булып үзеңә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр китерсеннәр. Игелекле, изгелекле эшләр башкарсыннар. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең шундый якты. Синдә булган йөз яктысы, әни. Йөрәкләргә безнең учак якты. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Кайчан барсак, ки күңелле, каршылыйсың ачык йөз белән, авырлыклар җиңеләеп китә. Синең әйткән җылы сүз белән. Якты кояш һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тоеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Сәламәтлек озын гомер ясын. Гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын. Сөенеп һәм сөендереп мең-мең яшә. Бәйрәмең белән котлап улларың Фатих, Вил, кызың Фәйрүзә, киленнәрең Рузилә, Фәнзия, оныкларың Зөһрә, Гүзәл, Фазыл, Рузилә, Искәндәр, Ильяс, Флүзә, оныкчыкларың Тимур, Тамирлан, Закир, Миша, Ралина, Полина, Аделина, Арина диеп тәмамланды котлау хаты. Юлбат авылында гомер кичерүче, бу көннәрдә үзенең 85 яшьлек туган көнен бәйрәм иткән Мәхрүзә апа Хәмитовага бездән дә матур теләкләр барып ирешсен. Хатта язылган һәр ихлас теләккә дә амин диеп кушылабыз. Алар тормышка ашсын. Балаларыгызны үз игездә каршы алып, аларны кунак итеп, һәм инде хәерле юллар теләп озатып, бик озын еллар әле сезгә яшәргә насыйп булсын. Авыртмагыз, сау сәламәт булыгыз. Без сезгә озын гомер телибез. Әниле йорт, имин йорт, ашлы йорт, бәхетле йорт. Яулыкларын бәйләп алыган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән ил. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйла. Заты кала, әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга.
кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар улы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Жырым бүләгем тапшыруының бүгінгі шығарылышы ахырына якынлашты. Якты теләк, көңіл кояшы ул. Якыннарыгызны сөендіріп, безгә хатлар юллагыз. Без сездән матур эчтәлекле, жылы котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.